إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп, туендырып, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз, тәсбихларыбыз, тәхмидләребез, тәһлилләребез, тәкбирләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаһа иллаллаху валлаху акбар ва ла хаула ва ла куввата илля биллах дип әйтүем минем өчен ди. Бөтен дөньядан һәм анда булган барлык байлыктан хәерлерәк ди. Димәк, шушы дөнья булып торган вакытта бирелгән Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне, байлыкларны туктаусыз Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен биреп торган очракта да шушы сүзләр белән тиңләшә алмый. Без җәмәгать ул сүзләрне, ул вәгазьләрне дә, ул сүзләрне дә, хадисләрне дә күп тыңлыйбыз, ләкин җәмәгать безгә ул җиңел генә тоела. Ул әлбәттә җиңел. Чөнки пәйгамбәребез әйтте, үзе җиңел диде. Хафифәтәни аләл лисан. Телгә ул җиңел ди. Ләкин җәмәгать ни хикмәт, Аллаһ Тәгалә иң авыр сүзләр кылган шушы сүзләрне мизанда китереп куя, авырая. Сакиләтәни фил мизан. Хабибәтәни иля рахман. Әле Аллаһ Тәгаләгә сөекле. Субханаллаһи ва бихамди. Ләкин җәмәгать мәгънәсен белергә кирәк. Мәгънәсен белмичә генә тәкрар кылып, кабатлап, бармагыңны капшап яки тисбе төймәсен капшап утыруда артык мәгънә булмый. Тәнеңдә җан булмаган кебек. Тәнеңдә күз дә, колак та, борын да, авыз да, тел дә, кул, аяк бөтенесе булса да, җаны булмаса, мәгънәсез булган кебек, әйткән тәсбихларыңның да, Субханалла, субханалла дип әйтүеңнең мәгънәсе булмый, әгәр мәгънәсен аңламасаң, калебең кушылырга тиеш. Телең әйткән вакытта, субханаллах дип әйткән вакытта калебең кушылырга тиеш. Нәрсә ул субханаллах? Аллаһ Тәгаләдә гаеп юк. Кимчелек юк. Бернинди эзләп тә табып булмый торган кимчелексез зат дигән сүз. Мәсәлән, күрдең айны. Ни өчен без җәмәгать субханаллаһ дип әйтәбез? Әлбәттә, сокланып. Матур кешегә карасаңмы, матур айга карасаңмы, кояшкамы, чәчәккәме? Субханаллаһ. Ни өчен субханаллаһ диябез? Аллаһ Тәгалә кимчелексез. Карагыз, Аллаһ Тәгаләнең яралткан күк күгендә, йолдызларында, кояшында, үсемлекләрендә, чәчәкләрендә, җир шарында бармы кимчелек? Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәрҗигил басара һәл тара мин футур. Тәбәрак сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, күзләреңне күтәреп кара күкләргә ди, һәл тара мин футур, берәр нинди кимчелек күрәсеңме ди. Кимчелексез Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә төзегән мәхлуклар, бар ителгән әйберләр кимчелексез булганга күрә Аллаһ Тәгаләне кимчелексез дип әйтеп, Субханаллаһ дип әйтәбез. Һәм аның дөньядагы идарәсе, идарәсе, управлениесе кимчелексез шулай ук. Субханаллаһ дип әйтәбез. Без паклыйбыз Аллаһ Тәгаләне. Бала туса ничек тәрбияләрмен икән, ничек ризык табып бетерермен икән дигән кеше Субханаллаһны көне буе әйтә торган булса да, ул чыннан да Аллаһ Тәгаләне әле паклап бетерми, чөнки ул Аллаһ Тәгаләгә ышанып бетми. Ризыкны каян алырмын ди бит чөнки. Аллаһ Тәгалә әйтә, Нахну нарзукухум ва ийякум. Без аларны ризыкландырабыз һәм сезне дә ризыкландырабыз ди. Сез дөньяга киләсез ризык белән, аларны да ризыкландырабыз, сезнең дә ризыгыгыз. Субханаллаһ. Чөнки Аллаһ Тәгалә менә җәмәгать субханаллаһның мәгънәсен шушылай аңларга кирәк. Дөньяга килгәнчегә хәтле баланы Аллаһ Тәгалә ризыгын язган, иң беренче аның тешләре булмый, бернинди теш юк. Ләкин ризыгын Аллаһ Тәгалә әнисендә бирде. Күкрәк сөтен бирде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы балага язган ризыкны. Теше юк. Тешсез ризыкландыра торган ризыкны бирде. Ә бераздан Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ике ел имезсеннәр. Вәл валидату юрдигна әүладаһунна хәүләйни камиләйн. Аналар ди, балаларын ди ике ел ди имезсеннәр ди. Нәрсә эшли Аллаһ Тәгалә? Тешләрен бирә. Теш белән бергә җәмәгать, тешне бирдең дә, ризыгын үзең тап инде диме? Мин сиңа теш бирдем, ризыгын үзең тап диме? Ризыгын да Аллаһ Тәгалә китерә. Хәрәкәт синнән хәрәкәт ди, миннән ризык ди. Хәрәкәттә бәрәкәт ди. Мин бирүче ди. Тырышсагыз да таба алмыйсыз ди. Мин бирүче ди Аллаһ Тәгалә һәм субханаллаһ дип әйтәбез. Бернинди кимчелек юк Аллаһ Тәгаләдә. Берәр нинди әйбер дөньяда вакытта син теләгән, син корган планнар буенча килеп чыкмады. Менә син дигәнчә түгел, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән син бәлки сорыйсыңдыр да аны, ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, бәндәм, бу әйбер сиңа кирәкми ди, тынычлан ди, мин беләм ди. Син беләсеңме, мин беләмме ди. Мин беләм ди. Тәсбих әйт. Субханаллаһ. Риза бул. Чөнки Аллаһ Тәгаләдә гаеп юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, җирдәге һәм күктәге булган бөтен әйбер мактый Аллаһ Тәгалә. Ничек мактый? Тәсбих белән, субханаллаһ белән. Коръәнне җәмәгать әгәр ачып укып карасагыз, әлбәттә укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Күпме очратабыз сәббәһә лилләһи дигән сүзне. Юсәббиху лилләһи дигән сүзне. Фәсәббих бихамди раббика вастагфирху дигәнне укыйбыз. Фәстагфир ли зәмбик дигәнне укыйбыз. Вәсәббих бихамди раббик. Субханәкә Аллаһуммә дип укыйбыз намазны башлаган вакытта. Субханәкә Аллаһуммә. Эй Аллаһ, син пак бөтен кимчелектән диябез. Субханә раббикә раббил гыйззәти амма ясифун ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Субхана раббика раббил гыйззати амма ясифун. Бөеклек, олуглык иясе булган Аллаһ, алар Аллаһ Тәгаләне сыйфатлаган сыйфатлардан Аллаһ Тәгалә пакь ди, кимчелексез ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең хатыны да юк, баласы да юк. Ул картаючы да түгел. Аллаһ Тәгалә бердәнбер. Җәмәгать, әгәр дә берәр нәрсәне Аллаһ Тәгаләгә ошатасың икән, менә Аллаһ Тәгалә шундыйрак булырга тиеш дип әйтеп. Бу кеше субханаллаһ дип әйтмәгән була. Әйтеп торса да бер туктаусыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, ләйсә кәмислихи шәйун. Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә охшашлы түгел ди. Бер нәрсә дә охшашлы түгел Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә әйтәбез субханәкә. Субханәкә Аллаһуммә. Фәрештәләр ничек дип әйттеләр? Аллаһ Тәгалә әйтте, Эй фәрештәләрем, мин ди Адәмне яралтмакчы булам ди. Фәрештәләр әйтәләр, җир йөзендә кан түгүче, бозыклык кылучы кешеләрне, кешене дөньяга китерәсеңме дип сорагач, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сез белмәгәнне белүчемен ди. Аннары соң ахырдан нәрсә дип әйтәләр шушы фәрештәләр? Калу субханәкә ла гыйльмә ләнә. Субханәкә. Алар субханаллаһ дип әйтәләр. Мактыйлар Аллаһ Тәгаләне, кимчелексез дип. Бездә гаеп дип әйтәләр, фәрештәләр. Бездә гаеп, субханәкә. Лә гыйльмә ләнә, безнең гыйлемебез юк дип әйтәләр. Безнең гыйлем юк диләр. Юнус галәйһиссәламне балык йота. Балык корнында Аллаһ Тәгаләгә дога кыла, тәсбихлар әйтә. Ничек дип әйтә? Лә иләһә илля әнт. Синнән башка иләһ юк. Бу тәһлил. Синнән башка иләһ юк. Субханәкә ди. Эй Раббым. Эй Раббым, миндә гаеп, синең гаебең юк ди. Юнус алейхиссәламны балык йотты. Субханәкә инни кунту минал залимин ди. Мин залимнәрдән булдым ди. Залим, ягъни үземә үзем гаделсез булдым. Сиңа каршы килдем. Чөнки Аллаһ Тәгалә шәһәрдән чыкма дип әйтте. Сине тыңласалар да, тыңламасалар да, синең чакыруыңны кабул итсәләр дә, итмәсәләр дә, шәһәрдән чыкма, ди. Ләкин җәмәгать аның да хәлен аңлап була, ул ачуланып, кабул итмәгәннәренә күрә ачуланып чыгып китте. Диңгездә аны балык йотты. Балык карынында Аллаһ Тәгалә белән тәсбих әйтте. Һәм нәрсә дип әйтә җәмәгать? Вәләүлә ин кәнә минәл мусәббихин. Тагын тәсбих. Элек, ди, ул, ди, тәсбих әйтмәгән булса, ди, элегрәк, ди, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләне пакълап, мактап, тәсбих әйтмәгән булса, ди, лә ләбисә фи батнихи илә яуми юбгас. Кыямәт көнне кешеләр терелеп чыкканчыга хәтле ул балык карынында калган булыр иде, ди Аллаһ Тәгалә. Лә ләбисә фи батнихи. Менә тәсбихның җәмәгать. Тәсбихның хикмәте, тәсбих белән Аллаһ Тәгалә коткара кешене. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә: "Ва лакад нәгъләму әннәһу ядыйку садрука бима якулу." Эй пәйгамбәр, эй эй илчем ди, эй пәйгамбәрем ди. Сиңа каршы әллә нинди әче телле, ямьсез сүзләр әйтеп ди, әче телләр белән ди, сиңа әллә нинди ямьсез сүзләр әйтәләр ди. Шагыйрь дип әйтәләр, сихерче дип әйтәләр, тилергән дип әйтәләр һәм башкалар. Бу җәмәгать бик авыр ул сүзләрне ишетергә. Без беләбез ди синең күңелең ничек тарайганын ди. Шуның хәтле авыр синең күңелеңә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсә дип әйтә шуннан соң шушы кысынкылыктан, шушы киеренкелектән, шушы авырлыктан котылу өчен нәрсә ди? Фәсәббих бихамди раббика ди. Раббың Аллаһ Тәгаләне мактап, тәсбих әйт ди, пәйгамбәребезгә әйтә. Без шуннан беләбез, җәмәгать, Субханаллаһ дип әйтеп, мәгънәсен, тирән мәгънәсен аңлап, Аллаһы Тәгаләне бөтен гаепләрдән, бөтен кимчелекләрдән аралап, Эй Раббым, мин гаепле дип әйтеп Аллаһ Тәгаләдән гафу сорасаң, бу кешенең күңеле киңәеп китә, иркенәеп китә. Әгәр җәмәгать депрессияләрдән, төрле авырлыклардан котылырга теләсәң, субханаллаһны әйт, тәсбих әйт җәмәгать. Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Аллаһ Тәгалә сорау биреп әйтә. Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Калебләрегез ди. Калебләр кешеләрнең калебе, йөрәкләре Аллаһ Тәгаләне искә алып тынычланмыймыни, ди Аллаһ Тәгалә. Әнисен югалткан бала шикелле җәмәгать безнең калебләребез. Әнисен күрсә тынычлана торган бала шикелле безнең калебләребез. Аллаһ Тәгаләне искә алгач, җәмәгать, ул калебләребез тынычлана. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тәсбих әйтергә куша кызы Фатимага тормыш авырлыгыннан. Менә җәмәгать арыйбыз дип әйтәләр кайбер кешеләр. Арыйбыз дип. Ару табигый. Хәзергесе вакыттагы җәмәгать рәхәт тормыштан да әле арыйбыз. Җәмәгать хатын-кызларның элек ничек кер юганын беләбез. Ничек ашарга пешергәннәр. Газ кабызып, духовкага шырт-шырт-шырт китереп теге искралар белән кабыза торган духовка белән ашарга пешермәгәннәр җәмәгать. Керләрен алып ыргытмаганнар стиралкага. Үтүкләр белән утюгламаганнар. Кранны ачып су агызмаганнар. Мәшәкать шуңа көчле булган. Фатыйма радыяллаһу ганһа пәйгамбәребезнең кызы килә әни әтисеннән ярдәм сорарга. Хезмәтче. Хезмәтче сорарга килә. Ә пәйгамбәребез нәрсә ди? Мин сиңа берне генә түгел, унны бирәм диме? Кызы килеп кергәч, аягүрә торып басып, аны кочаклап, үбеп каршы ала торган әтисе анарга хезмәтче кызганганмы? Кызганмаган. Ләкин ул анарга әйтә, син ди, беләсеңме ди. Хезмәтчегә караганда хәерлерәк әйбер өйрәтәм мин сиңа ди. Хезмәтчедән хәерлерәк ди. Әгәр йокларга җыенсаң ди, Йоклар алдыннан, ди, 33 тапкыр Субханаллаһ дип әйт. Әйтәбезме, җәмәгать? Моны ишеткәнебез дә бар. Ә без моны ишеткәнебез бар инде диябез. Ә гамәлдә Субханаллаһ 33 тапкыр. 33 тапкыр Әлхәмдулилләһ дип әйтте. 34 тапкыр Аллаһу әкбәр дип әйтте. 100 була барлыгы. 33 тапкыр Субханаллаһ, 33 тапкыр Әлхәмдулилләһ, 33 тапкыр, 34 тапкыр Аллаһу Әкбәр. Йоклар алдыннан шушы киңәшне үти Фатима радияллаһу анha. Тормышыбыз ди җиңеләйде ди Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирде ди шушы тәсбихлар аркасында ди җәмәгать. Ничек итеп бирә Аллаһ Тәгалә? Бу җәмәгать физический авырлык. Ләкин мәшәкатьләрен Аллаһ Тәгалә җиңеләйтеп, Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә тормышларына. Тәсбих әйт. Ни өчен җәмәгать тормышның бәрәкәте юк? Тәсбихлар әйтмәгәнгә күрә, бөтен физический яктан бөтенесе рәхәт, бөтенесе яхшы булса да, технология булса да, техника заманы булса да, кеше тормыш зарлана, аяк астындагы җирне күрмичә йөгерә, чаба, каядыр кая чапканын да белми җәмәгать. Ләкин бәрәкәт юк. Ни өчен? Чөнки тәсбих юк. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Фәсәббих бихамди раббика ди. Наср сүрәсен күпме укыйбыз? Фәсәббих, бу бит Аллаһ Тәгаләнең әмере. Тәсбих әйт ди. Һәрбер мөмин мөселманга әйтә. Фәсәббих бихамди раббика. Мактап Аллаһ Тәгаләне, мактаган хәлеңдә тәсбих әйт. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахих булган хәдистә әйтә. Сез ди әйтә торган зикерләр ди, Аллаһны мактап, олылап әйтә торган зикерләр тәсбих булсын, тәхмид, әлхәмдулилләһ, Аллаһу әкбәр. Алар ди Гарешнең әйләнәсендә ди, тирәсендә әйләнәләр ди, тәваф кылып. Аллаһ Тәгаләнең гареше бар. Тирәсендә әйләнәләр. Менә шушы субханаллаһ, әлхәмдулиллаһ, Аллаһу әкбәр дигән, лә илаһә иллаллаһ дигән сүзләр әйләнәләр шушы гареш тирәсендә ди. Аларның ди умарта күченнән чыккан тавышлары бар ди, шушылардан ишетелгән тавыш шикелле ди. Гул, чол. Умарта күче ничек гүли, ничек гөжли, шушындый тавыш килә ди. Шуның хәле күп шушы тәсбихлардан. Шушы тәсбихлар ди, сезне искә алып әйтәләр ди. Менә безне шушы кеше искә алды, шушы кешенең тәсбихы дип әйтәләр. Сезнең кайсыгыз теләми ди, сезне ди, шушы тәсбихлар искә алуын ди. Гарш тирәсендә җәмәгать тәсбих гөжләп тора. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, тәсбих әйтегез намаз артыннан. Менә намаз артыннан тәсбих әйтегез. Җәмәгать, намаз әллә нинди күп вакыт алмый. Узсын инде җәмәгать 5 минут вакыт. Ләкин бик күп кешеләр Тәсбихка салкын карый. Утырып шушында намаздан соң, сөннәт буенча намаздан соң тәсбих әйт. Кая ашыгасың? Тәсбих җәмәгать кыямәт көнендә синең мизаныңда авырлык китерәчәк, авыр булачак изгелек үлчәвеңне Үкенә, үкенеп, үкенеп искә ала торган вакыт кыямәт көнендә ник шушы вакытны тәсбих әйтмәдем ди. 5 минут, әгәр дә җәмәгать, шушы тәсбих әйтмәү аркасында дөньябызны куып тотып артына тибә торган булсак, әлбәттә, тәсбих әйтмәс идек. Ләкин Шушы тәсбих аркасында Аллаһы Тәгалә шушы әле тырышып, тырмашып, шушы эшне эшләргә җыенган эшебезгә Аллаһы Тәгалә шушы тәсбих сәбәпле бәрәкәтен бирәчәк. Ашыгырга кирәкми, җәмәгать. Әлбәттә инде төрле кешеләр була. Араларда төрле кешеләр була. Ул кешеләр инде җәмәгать барган вакытларында, утырып барган вакытларында, җыеп барган вакытларында Өйдәме, башка эш белән шөгыльләнәме, Аллаһы Тәгаләнең әйткән әмеренә буйсынып, «Вазкуруллаһа кәсиран ләгалләкум туфлихун» дигән аятькә буйсынып, бәлки сез котылырсыз, бәхетле булырсыз, Аллаһы Тәгаләне күп искә алыгыз, ди. Шушы җәмәгать киңәшләргә, шушы васыятьләргә, шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән шушы хәдисләргә колак салып, тәсбихларны күп әйтүчеләрдән булсак иде. Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең янындагы фәрештәләр янында шушы бәндәләрем мине зикр иттеләр, миңа тәсбих әйттеләр, миңа тәхмид әйттеләр, миңа тәкбир әйттеләр, тәһлил әйттеләр, Шушы бәндәләремне карагыз, шушы бәндәләремне яклагыз, шушы бәндәләремне саклагыз, шушы бәндәләрем минем яраткан бәндәләрем дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә үзенең янындагы фәрештәләр янында искә алынучылар җәмәгатеннән, төркеменнән булуны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا.